Исәнмесез, хәерле кич, үзебезнекеләр тапшыруын караучылар. Саба дулкыннары телевидениесе сезне районыбызда туып үскән. Бүгенге көндә республикага билгеле, илгә көнгә игелекле асыл ул кызлары белән таныштыруны дәвам итә. Бүгенге кунагыбыз Казандагы 7 номерлы шәһәр хастаханәсенең йөрәк кан тамырлары бүлегендә урта медицина хезмәткәре булып эшләүче Кызыл зонада кешеләрнең сәламәтлеге сагында торучы Искәндәр Ришат улы Нурмиев булачак. Иң элек тапшыру геройы белән якыннанрак танышу максатыннан экраннарга күз салыйк. Нурмиев Искәндәр Ришат улы 1998 елның 15 сентябрендә Улыяз авылында Динә һәм Ришат Нурмиевлар гаиләсендә икенче бала булып дөньяга килә. Улыяз авылы башлангыч мәктәбен тәмамлаганнан соң укуын Әгерҗе районында дәвам итә. 9 класс белемне алгач, Казан медицина коллегиятенә укырга керә. Аны 2019 елда тәмамлый һәм Казандагы 7 номерлы шәһәр хастаханәсенең йөрәк кан тамырлары бүлегендә урта медицина хезмәткәре булып эшли башлый. Читтән торып физик культура, спорт һәм туризм университетының 3 курсында белем ала. Искәндәр үз эшенең фанаты. Спорт, сәламәт яшәү рәвешен үз итә, сәяхәт итәргә ярата. Аның иң еш кабатлый торган җөмләсе: үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, һәр көнне, һәр мизгелне кадерләп яшәгез. Сезне үзебезнең студияда күрүгә без бик шат. Хәерле кич, Искәндәр, исәнмесез? Исәннәрмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, райондашлар һәм дә Саба дулкыннарын каналын караучылар. Гадәттә без табиб, шәфкать туташлары һәм медбратларга авыру белән бәйле сораулар бирергә тырышабыз. Бүген без сезнең һөнәрне төрле яклап ачарга булдык. Һәм беренче сорау сезгә: ни өчен нәкъ менә медбрат һөнәрен сайладыгыз? Һөнәр сайлаганда инде 9 класстан киткәндә аның кадәр күп вариантлар юк дисәк тә була инде, чөнки минем семьяда, гаиләдә дисәк тә була, хайваннарга, кешеләргә ярдәм итү инде ул салынган дисәк тә була. Шул сәбәпле инде мин 9 класстан Казан медицина коллегиятенең сенсорское дело факультетына керергә булдым. Чөнки минем әти-әниләрем, алар икесе дә инде ветеринарный табиблар сектәбе, ветврачлар, инде абыем Казан медицина югары уку йортын бетереп, врач специальностьны укып чыккан табиб. Белем алуның беренче еллары күбрәк теорияга нигезләнә бит инде. Менә практика башлангач, нинди кичерешләр белән яши башладыгыз? Практика башлангач инде безнең төрле больницаларда төрле практикалар, төрле очракларны күрергә безгә насыйп булды дисәк тә була. Шул чакларда син уже аңлыйсың, бу тормышта кайсы бүлеккә китәргә, кайсы якларга, нинди өлкәләрдә үзеңнең отделениеңне, үзеңнең киләчәк тормышың нинди бүлек белән бәйләргә мөмкинлеге турында төгәл белергә була. Сиңа нәрсә кирәк икәнлеген. Сезнең хезмәт биографиясы медицина өлкәсе кичергән авыр елларда башланып киткән. 2020 ел башы бик күп югалтулар алып килгән COVID-19 авыруы башланган вакытлар булып тарихка кереп калды. Көрәш әле дә дәвам итә һәм сез аның нәкъ үзәгендә Кызыл зонада кайныйсыз. Хастаханәдән чыкмый эшләгән көннәрегез дә булды. Сүздә юк. 2019 елның җәендә мин Казан медицина коллегиятын бетердем. Шул вакытта, шул елның сентябрь айында Казан шәһәренең 7 хастаханәсенә медбрат, уртак персонал да эшләүче ролендә дисәк тә була инде эшкә урнаштым. Шуннан бирле инде безнең апрель айында инде COVID-19 барлыкка килде 20 елның. Шул вакыттан бирле инде мин, ул вакытта мин отпускадайм. Шул вакыттан инде отпускан чыккач, иң беренчеләрдән сорадылар, кемнең үзенең желаниесе буенча барырга теләк булган кешеләр, кемнәр кирәк димеш, шуларның бүлектә инде отделение дисәк тә була, иң беренчеләрдән булып мин ризалаштым дисәк тә була. Бу күп кешеләргә COVID-19 әле нәрсә икәнлеген кызган каршы белмиләр иде. И куркыта иде, нәрсә була. Төрле клиник очраклар очрады инде COVID-ны дәвалаганда дисәк тә була. Тора-бара медицина өлкәсе, медицина бик алга китте COVID буенча. Без хәзерге вакытта күрә аласыз инде, COVID-ның статистикалары буенча да COVID хәзер инде бик кимеде. Эштә күбрәк нинди авырлыклар белән очрашырга туры килә? Эштә безнең инде төрле социальный кешеләр, ассоциализированный кешеләр дисәк тә була, төрле очракта кешеләр белән эшләргә туры килә. Бик зур югары министрлардан башлап, шул ук простой кешеләр дә, инде тагы да простой кешеләрдән беркемгә кирәк булмаган, кеше ташлап киткән
әбиләр, бабайлар белән эшләргә туры килә. Кызганычка каршы, андый кешеләр белән эшләгәндә безгә бик күп төрле негатив энергияны үзебезгә алабыз инде. Нинди генә сүзләр әйтмиләр, төрле очраклар була. Шуңа да карамастан, без инде үзебезнең эшебезне бездән тиеш булганча һәр вакытта үзем турында шәхсән әйтә алам, һәм дә инде үземнең отделениедәге эшли торган коллегаларым турында да әйтмәкче булам. Бөтен кеше 100%-ка шисәктә була. Менә бу өлкәдә уңышлы эш алып барыр өчен нинди сыйфатларга ия булырга кирәк? Бу өлкәдә инде эшләр өчен уңышлы апар өчен кирәк сабырлык һәм дә инде тырышлык. Тырышлыксыз син бер кайда эшли алмыйсың. Шунсын әйтәсе килә, менә хәзерге вакытта мин инде нәрсәләрем бар. Бөтен нәрсә инде ушул минем больницада 23-4 сәгать эшләгән бик күп вакытлар булды. Шуңа таянып алган нәрсәләр дисәк тә була инде. Эшләмичә син бу тормышта, минем фикеремчә инде бер кайда китә алмыйсың. Эшләмәсәң бер нәрсәң дә булмый. Шул сәбәпле инде минем күп очраклар булды. 3-4 сутка эшләгән чаклар инде. Бер отделениедән эшлисең. Мәсәлән, башта инде эшлим сутки үземнең кан тамырлары бүлегендә, аннан инде кызыл зонага китәм. Шулай, например, атның дәвамында да булды, шулай бик күп эшләгән моментлар. Әлеге һөнәрне сайлаганга үкенгән вакытларыгыз булмадымы? Ул һөнәрне сайлаганга инде медицина өлкәсен сайлаганга үкенгән булгандыр инде, укыган вакытларда төрле проблемалар белән очрашкач. Ул шул вакытта гына булды, Казан медицина колледжында укыганда гына. Тора бара инде, ул фикерләрем бөтенләй баштыга килмәде. Эшкә барган саен эштән ләззәт алам дисәң дә була. Һәр көн булса да ниндидер ачышлар, төрле кешеләр белән аралашу бик күп көч бирә. Шул ук моментта инде бик күп төрле үзеңә мин үземдә бик кызыксынучан кеше булу сәбәпле, миңа барда кызык, нәрсәгә булай. Бик күп төрле клинический очраклар, бик күп төрле яралар күрәрсең. Әйтергә була, развиваться итәргә мөмкин инде. Һөнәрегезнең аеруча кайсы ягы ошый? Һөнәремнең шул шаган ягы инде кешеләр белән аралашу. Аллага шөкер, диям инде мин ярый әле эш бар. Барып эшкә барырга, һәр кемне торып китәргә, эшлим дияргә. Чөнки бу тормышта бик күп кеше яшьләрне дә белергә мөмкин дисәк була. Эшсез, аңгырай бирсәк тә була, бик күп яшьләр дисәк тә була. Начар гадәтләр, шул ук ишү тарту, минем эш булгач барда якты якларын гына күрәм. Аралашу, кешеләргә ярдәм итү. Шул инде үзем дә әйтеп киткәнчә бик күп нәрсә белән кызыксынам. Нинди генә очраклар булмый бездә. Сүзем юк инде. Без Казан хастаханәләренең дисәк тә була Россиядә бик танылган бүлекләрнең берсендә эшлим мин кан тамырлары отделениесында. Анда инде минем дисәк тә була якташлар да Саба районында бик күп кешеләр безнең отделениеләрдә шифаланып китсәк тә була. Шулар белән аралашып, шулар белән сөйләшеп, мин үземә бик күп көч алам, энергия дисәк тә була. Эш көнегез ничек башлана, Искәндәр һәм нинди гамәлләрдән тора? Безнең эш көне башлана инде иртә белән, сутка дисәк тә була, суббота или воскресенье иртәнге 8-дән икенче көннең 8-нә кадәр киләбез. Башта инде безнең врач белән обход дисәк тә була. Һәм дә инде обход, врач әйткән гамәлләрне үтәргә инде назначениелар дисәк тә була инде. Пациентларга карата шуларны эшләү, шул ук инде бик күп пациентларның холодильник тикшерүдән башла, перевязкалар ясап, авыручыларны операцияларга әзерлек күтәрү, шул ЭКГ, уколлар. Бик күп әйткәндә инде без бик күп төрле һөнәрләргә ия кешеләр, универсал дисәк тә була. Кайчанда миңа әйткән бер сүз искә төште. Казан медицина колледжында укытканда бу тормышта универсал булырга кирәк. Чөнки син универсал булмыйсың икән, нәрсәдер булса, белмисең икән ниндидер очракта инде үзеңнең профессияңда. Нигә мәсәлән, ул эштә ике кеше тотарга. Ул берсе эшли, бу берсене эшли торган. Шул ук универсальный солдат шикелле. Вот бу хәзерге вакытта безнең коллективта дисәк тә була, безнең больница бөтен урта медицина хезмәткәрләре бу гадәтләргә ия дисәк тә була. Универсальный. Менә алга таба һөнәри үсешегезне ничек күз алдына китерәсез? Һөнәр үсешемне инде мин кызганыч каршы түгел, Аллага шөкер күрәм. Хәзерге вакытта мин Казан физический государственный университет физической культуры и спорт дисәк тә була, ПГАФ КСИТ университет менә хәзер статусын алды ул. Мин шунда заоч формасында 3нче курста укыйм. Менә хәзерге вакытта минем 25 көнлек сессиям булачак. Анда инде мин реабилитация факультетында укыйм.
инвалидлар белән эшләү, тернәкләндерү дисәк тә була. Чөнки бу вакытта безнең менә шул ук мәсәлән ковидта күрсәттек. Ковидтан соң реабилитация бик әкрен генә бара дисәк тә була. Или ул реабилитация Татарстанда гына түгел, гомумән әйткәндә Россиядә бик әкрен. Реабилитациягә аның кадәр урын куймыйлар. Бер уйласак, операция булды, итте, и хәзер бит кешенең үзенең шул ук жизненно важный формулаларына кайтарыр өчен аңа реабилитация кирәк. Реабилитация дәвалану дисәк тә була, эшләү, вот шул бездә әле бик алга китмәгән. Минем бу медицинаның бу өлкәсен алга җибәрәсе килә, үстерәсе килә. Менә хастаханәгә килеп эләккән кеше иң элек медицина хезмәткәренең җылы сүзенә, карашына мохтаҗ шулай бит. Авыруларның мәхәббәтен, хөрмәтен ничек яуларга? Төрле кешеләр була, кайсы бер вакытта авыручылар безнең больницаларга эләгәләр, бүлекләргә эләгәсәк тә була. Кешенең үзеннән тора. Кеше ничек безгә мөрәҗәгать итә, менә кешене күрүгә, белергә мөмкин инде ул. Бик күп төрле кешеләр бар. Менә кеше сиңа ничек үзе ярдәм итәчәк, ярдәм түгел, ничек син белән аралашак. Biz аңа шулай ук теге отдача итсәк тә була, шулай ук җавап кайтарабыз. Но сүздә юк, төрле кешеләр була. Әйтеп китәсем килә, күп төрле кешеләр белән эшләгәч, аларда бик күп начар энергия. Шул начар энергиялар безгә тараталар. И күбесенчә очракта шул ук бер үк начар энергиялы булган кеше безнең бит палаталарда 4-шәр, 6-шәр кеше ята. Бөтен палатага тарата дисәк тә була. Менә шул кызганычка каршы алар аңламыйлар, аларның сәламәтлеге беренче очракта аларга кирәк, безгә түгел. И күп очракта безгә бик күп шундый очраклар булды инде. Безнең больницаларга дисәк тә була, хастаханәләргә кешеләрне китерәләр дә ташлыйлар. Бернинди әйберсез дисәк тә була инде. Просто мәсәлән китерделәр дә куйдылар, и без үзебез инде уртак медицина өлкәннәре, санитарклар, врачлар на произвол судьбы дисәк тә була. Алай бит беренче тә ярамый, и без бит аларга ярдәм итәбез, но кызганычка каршы кешегә үзенең сәламәтлегенә битараф була икән, без күпме тырышсак та 100% ярдәм итсәк тә бернинди үзгәреш тә булмый. Кешенең эчендә булырга тиеш. Бу бетәчәк, и безнең өлкәдә эшли торган уртак медицина өлкәсендә эшләгән кеше буларак мин әйтә алам шунысын. Минем отделение кан тамырлары бүлегендә безгә кирәк сабырлык, чөнки шуның кадәр кан яралар белән эшлибез без. Алар тиз вакытта кызганычка каршы төзәлеп бетә алмый. Шул сәбәпле инде безгә сабырлык кына кирәк аларга, и түземлелек. И һәр вакытта шанырга кирәк. И без нәрсә әйтәбез, без генә түгел, врачлар һәм бөтен нәрсә шул әйберләрне соблюдать итсәк тә була инде, шул әйберләргә таянып эшләргә кирәк. Кеше әйтте, менә бу җирдә язылды, и һәр вакытта инде сузмаска кирәк. Берәр җиргез авыртты, шул вакытта поликлиникага, яисә булмаса инде больницаларга, хастаханәләргә барырга кирәк, сузып бирмәскә кирәк. Чөнки бер кара точкадан да бик күп теге нәрсә булырга мөмкин. Кызыл зонада эшләү авыр булдымы һәм үзеңә нинди сабаклар алдың? Кызыл зонада эшләү беренче вакытта менә шул ковид башланган дисәк тә була. Апрель айда инде ул, бүгенгедәй хәтердә, без кирип китә идек. 4 сәгать эшләп, 4 сәгать ял итәк. Ул вакытта ковид-19ның нәрсә икәнлеген бер кеше белми. Куркыта иде шул, белмәбез. Син керәсең, нәрсә буласың? Ул вакытта инде бик күп нәрсәләр белән дә кичерергә насыйп булсак та, бик күп кешеләр белән танышырга да. Ул ковидның төрле яктан ул кешеләрне сынады. Түземлелек, эштә нинди генә нәрсәләр күрмәдек. Шунысын әйтә алам инде, кемнәр ковидта эшләде, без бик яхшы гаилә булдык. Бер-беребез өчен шундый терәк дисәк тә була. Врачлардан башлап, табиблардан һәм дә инде уртак медицина өлкәсендә эшләгән кешеләр, шул санитарклар, буфетчислар. И бу безнең ковид күрсәтте, безнең медицина өлкәсендә менә бу Россиядә түгел инде, кая барырга кирәк. Анда сүз дә юк инде, спорт өлкәсен генә зурайтырга түгел, именно медицина өлкәсен. Медицина өлкәсендә аңладык без, кайда безнең шундый бик зур минуслар бар дисәк тә була, и кайда пробеллар. И ковид ярдәм итте безгә шул пробелларны тулыландырырга. Безнең район кешеләре сиңа ярдәм сорап еш мөрәҗәгать итәме һәм аларга карата син нинди карашта? Саба районнан дисәк тә була инде, минем райондашларым хайран, шул безгә пациент кергәч инде, без иң беренче очракта карыйбыз инде аның кая туган. История дисәк тә була инде, история болезни дисәк тә була. Анда күп очракта Саба районы дигәч инде минем күңелләрем шатланып китәсәк тә була. Теге шундый шат инде хәзерге вакытта теге якташларга, Саба райондагы
авыручыларга дисәм дә була, теге ничек тә булса ярдәм итү менә. Чөнки бик күп кешеләр безгә Саба районыннан, Теләче, шул ук күрше районнардан, Теләче, Кукмара, Балтач якларыннан бик күп кешеләр килә. Алай дисәк тә була, теге әбиләр генә түгел, бабайлар теге яшь очракларда, чөнки сүз дә юк. Менә бу безнең церблар дисәк тә була, алар үзенең роль үти дисәк тә була. Но кызганычка каршы киләсе этапны үтәр өчен аларга безнең ярдәм кирәк, операциялар. Мин аларны күргәч шатланам. И әйтеп китәсе килә, любой районнан булмаса да карамасын да, хоть шул ук, например, Чүпрәле, Әлки, Чалы булсын, бөтен кешегә дә шул ук ярдәм итәргә тырышабыз, итәчәкбез дә инде. Синең абыең да табиб, ялгышмасам, Искәндәр, аның хакында ниләр сөйли Әйе, аласың? Һәм ул сиңа нинди киңәшләр бирә Минем, тормышта? әйе, ул табиб дисәк тә була. Хәзерге вакытта ул Казан Республика хастаханәсендә РКБда эндоскопист, врач булып ярдәм итә. Шул РКБларда да инде бик күп безнең танышлар дисәк тә була. Аның аша төрле обследованиялар итәргә ярдәм итте инде. Ул киңәшләр бирде. Аның карьерасы тоже хәзерге мин эшләгән 7нче хастаханә белән бәйле. Ул 7нче хастаханә ачылганда дисәк тә була 2014-12 елларда ул инде шул санитар ролиндан, приемное отделение санитар ролинда эшли башлаган иде. И хәзерге менә бик күп тоже үрләргә менгән кеше инде. Шуннан эшләп менә санитардан башлап, урта медицина өлкәсендәге эшләгән шәфкать туташы, медбрат ролендә бик күп еллар эшләде. Шуннан соң инде врачлар булып та эшләде анда. Аннары инде аны шул интернатураны ул хирургия буенча тамамлады. Хирург булып күпмедер эшләгәннән соң ул бит тормышта теге яхшы специалистларны теге бөтен җиргә чакыра дисәк тә була, үзеңне ничек күрсәтәсең. Шул сәбәпләрне Казан шәһәренең республика клинический хастаханәсенә, республик хастаханәсенә врач-эндоскопист булып чакырдылар. И хәзерге вакытта инде ул анда эшли. Ул өйләнгән, кызы һәм аның малае бар дисәк тә була. Аның тормыш иптәше хәзерге вакытта декрет ялында булу сәбәпле, ул да инде медицина өлкәсе белән бик тыгыз элемтәдә ул врач-терапевт. Күбрәк менә урта медицина хезмәткәре булып кызлар бара бит инде, алар сайлый әлеге һөнәрне. Менә сезнең төркемдә егетләр булдымы? Үзеңә генә күңелсез түгел идеме? Юк инде, безнең төркемдә дисәк тә була 24-25 кеше укыдык инде без. Тора-бара 1нче курстан 4нче курска кадәр аның кадәр саннан бик күп кешеләр төшеп калды. Чөнки медицина өлкәсендә уку бик түземлек кирәк, укырга кирәк ятларга. Безнең группада дисәк тә була, без 4 кенә малай, юк, башта 6 малай, шуларның соңгы очракта без калдык 3 малайга гына. Бик күп төрле сынаулар үтәргә туры килде инде, шулардан карамастан менә иң көчләре калды дисәк тә була. Сүз дә юк. Бөтен җирдә теге медбратларга икенче төрле карашта, чөнки бөтен җирдә бит шәфкать туташлары булу сәбәпле, шуның өчен тегәдрәк күңеллерәк дисәк тә була. Больницаларда шул медбратларны очрату теге бик еш дисәк тә була. Алар бөтен җирдә юк. Менә әлеге һөнәрне сайларга әзерләнүче егет кызларга нинди киңәшләрең бар? Шул минем бер киңәш кенә инде әйтәсе килә. Башта әйбәтләп уйларга кирәк. Сезгә бу тормышта нәрсә кирәк? Аблай гына түгел, сезне әниегез кертте, яисә әтиегез. Мин моны укып чыгам да, или мәсәлән инде бик шунда актуаль тенденция барлыкка килсәк тә була, бик күп җирдән направлениелар алалар. Укырга инде. Вот, шуны гына эшлим дә 3 ел, мин булды киттем. Алай гына түгел. Тагы андый кешеләргә мин бер генә сорау бирәс килә, нәрсәгә укырга? И тагы бер шул киңәшләрнең берсе, укыганда инде бик яхшы булырга, әйтеп киткәнемчә, универсал булырга кирәк. Бер өлкәдә генә түгел, бик күп төрле өлкәләрдә син күпмедер әз-әз генә ниндер информация дисәк тә була, күреп, нәрсәдер эшләргә тиеш. Сүз дә юк. Бөтен кеше дә гомер буе урта медицина өлкәсендә эшләмәячәк инде, медбрат, медсестра, шәфкать туташы булып. Шуңа да карамастан тагы бер киңәш укырга и тормышта сиңа нәрсә кирәк икәнлеген белергә и аңларга кирәк. Син бу тормышта кеше өчен укымыйсың, ә үзең өчен укыйсың. Шундый гына киңәшләр инде әйтеп китәргә була. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез Саба дулкыннары телевидениесында үзебезнекеләр тапшыруын карыйсыз һәм без аны кыска вакытлы паузадан соң дәвам итәчәкбез. МЧС России предупреждает: не оставляйте детей без присмотра. Безопасность начинается с тебя. МЧС России. Ну купи, в классе уже у всех есть. У тебя же
на прошлой неделе зарплата была. Хочу новый телефон. Воспитывать сложно. Позвонить легко. Hürmetli televizor qarawçılar, özübüznikilер tapşırıwan alga taba dawam etebіз һәм бүген студиябыз qonagı İskender Nurmiyev. İskender, biz indi pauzага kadar sizning işigiz haqında сөйләштек, hozir әйдәгез şәхси тормышыгыз турында сөйләшүгә күчегәле. Siz бик актив, her жерге өлгер. Sizin haqda республика телевидениеләрендә сюжетлар, газет бетләрендә мәкаләләр, дөнья күрә шулай бит. Яраткан эшегезләрегез хакында сөйләшеп алыйк әле. Әле күптән түгел, сез ялгышмасам Байкалда да булып кайттыгыз. Әйе, күптән түгел генә 17 февральдән 25 февральгә кадәр мин әйтергә була җир йөзендә иң зур күлләрнең берсендә. Хәзерге вакытта менә тагы бер кызыклы факт Байкал күле турында әйтеп китмәкче булам. Бу Жер yüzünde ничә процент су булса, шуның 18% Байкал күлендә дисәк тә була. Байкал бик уникаль, Иркутская область дисәк тә була. Без анда инде бардык. Мин бөтен үземнең кайдыр сәяхәтләремне алдан әзерләргә ияләнгән. Мурманскидан кайткач, менә октябрь аенда Мурманскига булган идем, Северный Северный дисәк тә була. Бу җир шарының иң кырыенда дисәк тә була инде. Анда Северный Северныйдан барып кайтканнан соң мин әйтәм, ничек әле бармаска менә Байкалга барып кайтмаска дигән фикергә килдем дә, мин шундый кешеләр таптым да инде кемнәр теге бер волнада дисәк тә була, шулар белән барып кайтырга без ниятләдек. Байкал бик уникаль, бик матур якларның берсе. Именно ни сәбәпле кыш көне барырга булдым? Чөнки анда бик матур боз каткан. Шуларны карап, нәрсәләр генә күрмәдек. Казан шәһәреннән 4900 дисәк тә була, 4500 километрда урнашкан Байкал күлен карап кайтырга Аллага шөкер насыйп булды. Сез шулай ук Рубин командасының җанатары, шулай бит? Әйе, сүздә юк. Бу эштән башка да ниндер бер хобби дисәк тә була, увлечение. Ул инде минем Рубин командасы өчен җанату. Җанатканда инде 20-дән 25-шәр шәһәрләргә барган очракларда булды инде. Чечнядан башлап, шул ук Самара, Грозный, бик күп. Әйтергә мөмкин инде нинди яклардан командалар бар. Хәзерге вакытта футбол уйнаучыларның һәрберсенең стадионда булдым дисәк тә ялгышмамын инде мин. Аңа ничек вакыт табасыз? Вакыт табам. Хәзерге вакытта Казанчка каршы вакыт табып булмый. Эш бик күп инде. Чөнки шундый эштә эшләү булу сәбәпле урта медицина өлкәсендә буларак сменалар, әйберләр ардыра. Шуңа да карамастан миңа вакыт табырга тырышам. Бер кая барганнан соң мин бөтен нәрсәләрне онытам. Бу минем шундый ял итү очрагы. Кемдер бит инде күп очракта ял итәр өчен бер инде клубларга бара дисәк тә була, теге ишемлекләр ишә дисәк тә була, тарткан кеше тарта. Казанча каршы мин андый кешеләрне бер кайчан да аңламадым. Ничек шулай тормыштан ниндер рәхәт алырга булам соң ям. Аннан башка да бик күп төрле ям алу очраклары да бар. Шул ук мәсәлән сәяхәт итү, төрле җирләргә бару, яңа очрашулар, яңа урыннар. Сезнең иң күңелле сәяхәтегез? Минем иң күңелле сәяхәтләремнең берсе ул булды инде 21 июльдә бу айның. 21 июльдә ул бу җир шарында дисәк тә була Европада урнашкан иң зур тауларның берсе Эльбрус тауына мин мендем. Ул минем менүем булды инде 12 атна вакытны алды дисәк тә була. Шул сәбәпле инде без анда акклиматизация, моның турында бик күп бәйнә сөйләргә була. Аллага шөкер. Шул Эльбрус тауы хәзерге вакытта Европада иң зур тауларның берсе буларак, аның үстенә кадәр менеп җитәргә насыйп булды. 5642 метрда урнашкан тауларның берсе. Шунда инде Казан шәһәренең хәзерге вакытта мин эшләгән җинче хастаханәнең әләмен шунда эләргә насыйп булды. Иң кызыклы һәм дә инде бик экстремаль, бик күп кешеләр аны кызганычка каршы нәрсә икәнлеген аңлап та бетерә алмыйдыр инде ул. Шул тауны яуладым.
Сәяхәтчеләргә нинди киңәшләрегез бар? Сәяхәтчеләргә бер үк киңәш кенә бирәсе килә инде, бер үк түгел, берничә. Чөнки бу тормышта бер нәрсәгә ирешәсең килсә, туктап ятырга булмый, сүз дә юк. Бөтен кеше әйтер, әйе, акча юк, ипотека, сүз дә юк. Әйе, менә миндә, мәсәлән, ипотека түлим. Аңа бит теге бер нәрсәсе юк. Бер нәрсәсе юк, бу тормышта кеше үзенең финансларын, үзенең вакытын дөрес бүлеп эшли алмый икән. Бер нәрсәгә дә ирешеп булмый. Бу тормышта бер тапкыр гына яшибез. Күрмәгән нәрсәне, ашамаган әйбердә берничек тә үзеңне тоткарлап торып булмый. Шуның өчен бер кая барасыгыз килә икән, үзегездән тора. Бер вакытта да кешегә салынмагыз. Минем бик күп төрле сәяхәтләрем исәктә була. Шул ук Эльбруска барларда теге минем үземнең инициатива иде. Также минем якын тирә окружениедан, җәмгыятьтән теге барга кешеләр булмаса да, или алар теге эш дип, әйе, мин дә эшлим, сүз дә юк инде. Или семья корганчы бер йөреп калырга кирәктер дигән фикердә инде мин. Әйе, һәм менә шуңа бәйле сорау, булачак тормыш иптәшеңә ничек күз алдына Мин китерәсең? үземнең тормыш иптәшен китерәм инде, ул әйтергә мөмкин булачак яисә медицина өлкәсеннән инде, яисә укытучы, яисә инде шул полиция өлкәсендә эшләгән кешеләр исәк тә була, менә шул өлкәләрдә эшләгән кешеләр булса дип тә инде. Хәзер ул мәсьәләне әйтергә ничек тә булса не угадай эштәргә була. Нәрсә булган? Әйтеп торам бит, иртәгә нәрсә түгел әйтеп булмый, чөнки иртәгә нәрсә буласын да белеп булмый. Шул һава торышы шикелле дә менә бүген. Кичә бик яхшы мин Казаннан кайтканда инде, бүген инде карлар яуды. Әйе, безнең тапшыруыбыз инде әкренләп ахырына якынлашып килә, Искәндәр. Һәм аның соңында син ниләр әйтер идең? Алдагы көнгә нинди планнар корып яшисең? Алар хакында да беләсе килә. Минем шул инде киләчәккә планнар хәзерге вакытта укуны укып бетергән сәктә була инде. Бу тормышта инде мин хәзерге вакытта менә нәрсәгә ирешкән, мин анда гына туктап калырга җыенмыйм. Туктап калмаячакмын да дисәк тә була инде, Алла бирсә. И планнар укып бетергә. Бу тормышта личный сәктә була. Кешеләргә ярдәм итәргә, ачылып бетәргә, төшеп калмаска. Чөнки бик күп кешеләрне беләм сәктә була. Бу тормышка бернинди киләчәктә бернинди планнар, цельләр дә юк. Андый кеше булмаска, ничек тә булса, җәмгыятькә ниндидер ярдәм итәргә. Кирәкле булырга, шул кирәклегемне сизәргә һәм дә инде кешеләргә ярдәм итәргә дисәк тә була. Без инде районыбызда синдә егетләр булу белән горурланабыз, Искәндәр. Хыял максатларыгызга ирешеп, тагын да камилләшергә язсын. Сезнең белән без саубуллашмыйбыз, киләсе очрашуларга кадәр дибез. Әйе, мин дә бик шаттыйм. Мине Саба районда туып үскән кеше буларак, Саба дулкыннарына чакыруына Әлфия апа шалтыраткач, күңелләрем җылынып китте инде. Саба районында да теге мине искә алган түгел инде. Шул ук шундый танылган кеше булуымны үземне хис итмәгән идем, теге шуның кадәр үләргәмдерме дип. Әйтеп киткәнчә, мин хәзерге вакытта теге бөтен массовый информация сәктә һәр вакытта ачык, һәр вакытта теге сөйләшергә яратам, һәр вакытта бу тормышта ниндидер яхшы гына ниятләр кылып яшәргә тырышам инде. Бу хәзерге вакытта шунда туктап каласы гына килми. Нинди булса, Эльбруска кадәр барып җиткәнне, нинди булса этапларының тормышның үскә менәсе килә. Киләсе очрашуларга кадәр, Искәндәр. Сау булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, үзебезнекеләр тапшыруы ахырына якынлашты. Безнең тапшыру герое булырга теләсәгез, 24311 телефон номерына шалтыратыгыз. Сезнең хакта башкалар да белсен. Ямьле кичләр, тыныч тормышлар телибез сезгә.